Бүгін Қазанда Оразаға айту оңайынан ғайет моңы бейрәмі уза башқаланың Шулпан мәдәниет үзәгенә Татарстан һәм чит төбәкләрдән дини җыр, мөнәҗәт башкаручы азан айтучылар җыелды. Анда рухи моң татар мәдәниятен үстерү фестиваленә йомгак ясыйлар. Хәзер анда хезмәттәшебез Рания Абдрахманова эшли. Рания, монда репертуар башка нинди җырлар яңгырый? Хайырлы кич Илгиз әйе концерт әлеменә берничә минут элек кенә башланып китте. Бүген монда рухи моң татар рухи мәдәниятен үстерү фестиваленең җиңүчеләрен ачыклаячаклар. Хәзерге вакытта сәхнә артында һәркем дулкынланып үзенең чыгышын көтә. Барлыгы дистәләгән артист чыгыш ясар дип көтелә. Бу инде танылган артистлар да, шулай ук һәвәскәр җырчылар да. Аларны 4 номинация буенча бәяләячәкләр. Бу дини җырлар, мөнәҗәтләр, милли мәкам белән азан әйтү һәм вәгазь сөйләү. Концерт башланганчы без алар белән аралашып өлгердек. Әйдәгез аларның фикерләрен бергәләп тыңлыйк. Татарда моң бар дип сөйләшәбез икән, әйме? Ул бит әле генә кичә бүген генә барлыкка килгән күренеш түгел. Безнең халыкта моң күренеше ул диннән барлыкка килгән. Без монда бергәләп җыелышабыз, бергәләшеп күрешәбез. Теге кемнәр беләндер сорашасың, кемнәр белән танышасың. Теге кругозор киңәя. Фестивальдә Татарстан башкаручылары гына түгел, Пермь крае, Самара, Курган, Төмән, Омск өлкәләреннән, Башкортстан, Чувашиядән дә катнашучылар бар. Алар үзләренең иң матур, иң оста сәләтләрен күрсәтә. Әйдәгез чыгышларын шулай ук бергәләп тыңлап карыйк. Концертка ир-атларга түбәтәйдән, хатын-кызларга яулыктан килү киңәш ителгән иде. Иң матур милли киемле кешене бүген бүләкләрдә көтә. Әлегә шулар иде, концерт дәвам итә. Илгиз, сүз сиңа. Рәхмәт, Рания. Безнең белән турыдан-туры элемтәдә минем хезмәттәшем Рания Абдрахманова булды.